Габдулла Тукай. Казан ve Казан арты. И Казан шәһре. Торасың тауда зур шәмдәл кеби. Мәчедең, чиркәүләрең, һәр часларың шәмнәр кеби. Син үзеңне чорнаган, һәр бер иязгә нур чәчеп. Бик мәхәббәтле торасың, барчага юл күрсәтеп. Нур ала синнән бөтен як, Чистопол, Спас, Тәтеш һәм Чебоксарда Мамадышларга чар, Малмыж катыш. Бер борылды, и Казан, син бу Казан артын кара. Нур чәчәсең бар иязгә, үз иязең кап-кара. Үз төбенә төшми, ди. Шәм лампаларың, һичбер нуры. Шул мәкаль монда дөрес шул. Ах, аны җен ыргылы. 1912 сәнә.